Балалар сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә 372 бала шөгыльләнә. Спорт мәктәбенә 474 бала йөри. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә 7 юнәлештә 259 бала шөгыльләнә. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова түгәрәкләрнең балаларны күпләп җыя алмавына һәм укучыларның даими шөгыльләнмәвенә борчыла. Мәктәп директорларыбыз, тәрбия заучыларыбыз, алар көндәлек безнең балалар белән көннең яртысыннан артыгын мәктәптә үтәләр. Алар белән birlikte шуңа менә бу юнәлештә һәр кайсыбыз, монда инде мәктәп кенә дип әйтмим, менә сәнгать мәктәбе дә, спорт мәктәбе һәр кайсыбыз безнең шулай мәктәптән тыш эшләр үзәге бар. Менә шулай бергә тотынып, бер-беребезне аңлап, менә шушында без инде мотор итеп системалы эшләргә тиешбез. Моннан тыш мәдәният бүлегендә махсус берләшмәләр, мәктәпләрдә аерым фәннәрне тирәнтен өйрәнүгә нигезләнгән түгәрәкләр эшли. Сөйләп алу мөмкинлеге зур. Кайсы да булса юнәлештә балаларның аз булуына гаҗәпләнергә дә кирәкмидер бәлки. Бала үзе өчен кызыклы өлкәне сайлый. Кемдер спортка гашык, кайберәүләр сәнгатьне үз итә. Безнең үзәктә инде 8 түгәрәк эшли. Бүгенге көндә инде безнең 207 бала йөри. Бу елны инде без экскурсия ясадык. Төп үзәк мәктәпләр килделәр, безнең Тукай мәктәбе, лицей, гимназия балалар килде. Һәм шул экскурсия вакытында балалар безнең эшчәнлекне күрделәр һәм түгәрәкләргә язылдылар. Бик кызык йөриләр. Өстәмә белем алу балалардан гына түгел, әти-әниләрдән дә тора. Чөнки кичкенә балаларны уку йортына илтеп куярга барып алырга кирәк. Һәр әти-әнинең дә моңа мөмкинлеге вакыты булмаска мөмкин. Дәресләрдән тыш өстәмә шөгыльләнүче балаларның нәтиҗәләре куанырлык. Спортта, сәнгать өлкәсендә егет-кызлар җиңүләре белән сөендерә. Җиңүләр саны да арта. Бүгенге көндә безнең спорт мәктәбендә 20 стазыбыз эшләп килә. 20 стаз инде безнең 11 спорт төрен алып бара. Һәрбер спорт төрендә дисәк тә безнең уңышларыбыз бар. Дөнья күләм, Европа күләм, Россия күләм, Татарстан күләм уңышларыбыз бар. Бу инде балаларның шөгыльләнүеннән һәм инде тренерларның оста булуыннан һәм төрле кызыклы методлар белән балаларны өйрәтүеннән килеп чыга. Марина Бәдретдинова өстәмә белем алуга күбрәк баланы җәлеп итәргә чакырды. Моңа өстәмә эш итеп карамыйча, төрле ведомстволар белән кулга-кул тотынып эшләргә тәкъдим итте. Мөнира Арсланова, Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.